день, дорогие друзья! Сегодня в Люберецком районе стартует славный татарский праздник Сабантуй. От всей души поздравляем вас с этим нашим любимым праздником. Желаем вам мирного неба, дружбы и согласия, здоровья и счастья. Добро пожаловать на Сабантуй! Сабантую! Ура! Ассаламу алейкум, мөхтәрәм халкым, хөрмәтле Люберцы халкы, кадерле кунаклар, ерак араларны якын итеп килгән милләттәшләр, бүген Люберцы җирендә ямьле бәйрәмебез Сабан туе. Сезне шушы бәйрәм белән шын күңелдән котлыйбыз. Илебезгә, җиребезгә тынычлык, гаиләләрегезгә иминлек, муллык, саулык телибез. Сабантуй бәйрәменә рәхим итегез. Мы чтим древних